Барысы да егетләр өчен, барысы да җиңү хакына, зәйлеләр махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрүләрен дәвам итәләр. Зәйнең күп кенә оешма-предприятиеләре дә бу эштән читтә калмаган. Заинский завод Крекер нам помог с печеньем, очень много будем по пути везде раздавать. Все организации, которые помогли, это Благострой, Горземельхоз, как еще, магазин Транзит. Ну, много, очень много помогло. Бу йөк белән шулай ук җиңел машиналар, квадроцикл җибәрәләр, буржуйка мичләре, маскировка челтәрләре, азык-төлек һәм башка бик күп кирәк-яраклар фурага төялде. Төзелеш материаллары да анда бик кирәк, ди волонтерлар. ОСП такталары алу өчен Кәрәкәс халкы тиз арада акча җыюга ирешкән. Жителям Кирикес огромное спасибо, они собрали большую сумму тоже. Закупили 100 ОСП, 100 больших фанер ОСП. Закупили 3 куба брус, брус, бруска и 3 куба бруска нам просто погранцы как бы предоставили. Якташ егетләр өчен кирәк-яраклар белән беррәттән хәрби госпитальләргә гуманитар ярдәм җибәрелде. Бу юнәлештә Закамия помощь госпиталям төркеме зур тырышлык күрсәтә. Госпиталь өчен култык таяклары, мендәр, матрас, юрганнар, медикаментлар, дәвалау мазьлары һәм башка бик күп әйберләр җыелган. В эту погрузку у нас входит отправка продуктовых наборов, гигиенических наборов, аптечных наборов. Также мы отправляем пижамы, которые шьют наши соседние деревни. Это Слобода, Урсаева, Новоспасск и 9 школа. Гуманитар йөкне төяүдә мәктәп укучылары, политехник колледж волонтерлары һәм башка бик күп битараф булмаганнар зур тырышлык күрсәтте. Адилә Борһанова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.